Сүй гомерне, сүй халыкны, сүй халкыңның дөньясын. Кыш айларында күпләр ерак юлга чыгып китүне кулай күрми. Юллар начар булырга мөмкин, әле тагын җитмәсә карлы бураннар чыгып куя, аннан салкын да бит. Тик безнең әлеге сәяхәтебезгә булар да каршы тора алмады. Бурап яуган карның да ямьле ягын табып, без юлга кузгалдык. Ул безгә тагын да көчлерәк булырга ирек куйды. Ә бит юллар адәм баласының күңелендә булган авыр хисләрен дә куа. Бу сер түгел. Ә инде юл башында сине дөньяның тәмен, күркен белеп яшәүче халкың тора икән, ник чыкмаска ди ул авыр да, озын да, хәтирәле дә юлларга. Әлбәттә чыгабыз. Ә бит күп вакыт табигать та безнең яклы булып үзгәреп куя. Юлыбызга кояш нурларын җәя. Бу юлы да шулай булды. Бәхетле булыр өчен көчле, бай, иң мөһиме иманлы булырга кирәк диләр. Хәзер без Россиянең иң зур татар авылларының берсе Мордовия Республикасында урнашкан Белозерьеда. Хөрмәтле тамашачым, безнең алда чын мәгънәсендә үзенчәлекле нурлы авыл. Ачуланмагыз безне аларны мактаган өчен, чөнки мактарлыклары бар. Алар күпләргә үрнәк, үрнәк. Бу авылда 680 хуҗалык булса, аларның һәммәсе дин кануннарын тотып, шөкранә кылып яшиләр. Белозерье авылы дөньяда бердән-бер дип тартынмыйча әйтәбез. Үзләрен ислам диненнән башка күз алдына да китерә алмаганнарын без очрашкан бер кешедән ишеттек. Тапшыруыбыз барышында сез дә моңа инанырсыз. Иң беренче юлыбызны мәчетләрдән башларга булдык. Очрашуларыбыз, әңгәмәләребез гади халык белән барды. Безнең авылда бер качанда дин туктамады. Барды, война вакытында барды бите. Война вакытында да дин барды, войнадан соң да бер дә ежелминчә никеп киләбез. Бара шулай ук. Динебез. Бер дә туктаганыбыз юк. Бер качанда. Безнең авылыбызда әлхәмдүлилләh шөкер дин бик яхшы бара. Авылыбызда 8 мәчет бар. 8 мәчет бар. Беренче мәчет куелды. Безнең союз төзелгәннән соң 80-нче елны, 1989 елны кирдек инде шул мәчеткә. Тотындык ибадат кылырга, намаз укырга. Вот центральный мәчет була, самый безнең беренче мәчетебез шул була. Картларыбыз авылда бик яхшы, тәртип яхшы бара, әлхәмдүлилләh шөкер. Дин хәзер бик яхшы исә бара. Яшьләребез дә йөри, йөридер, даже укуда бара мәчетләрдә. Вот типтә хәзер дә хатын-кыз уку шәкертләр кебек динне алалар. Вот шулай барабыз, әлхәмдүлилләh, бездә яхшы бара. İslam'da 5 farz kazım. İmanını yakşı belli, 5 vakit namaz oku, 30 gün roza tutu. Zekat biriyor, halin alsa haç kalı. 5 farzımız bizne kesti bizde. Rabbim ötedik, elhamdülillah şükür. İmanda ciddi farz. Emente billahi inandım Allah-u Teala'nın varlığına verilgene ve melaiketihi inandım barça feriştelerini ve ketebihi inandım barça kitaplarına ve Resulihi inandım barça peygamberlerine ve Resulü vel yamil ahiri inandım ahiret gününe vel kaderi hayrihi min Allah-u Teala yakşılık yamanlık bir Allah-u Teala'dan üzerinden gene. Belvesi bedel mevti ölüp terili ve Rabbim karşına baracağımızı inandık. Rabbimden rahmeti barçamızda. Rabbim karşında yere bir acı imanımız yoldan bulsun. Rabbim Allah. Namazlığımız cemaat yolla bulsun, kiblam kebetullah bulsun. Gayşe Fatima Zehre Gülşen bulsun, uyağımda rahmetullah, karşımda kebetullah. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. La tekunatu min rahmetillahi. Bir тапшыруда гына мондагы 8 мәчетнең ишәнлеге хакында сөйләп тә, күрсәтеп тә битереп булмый билгеле. Һәм без менә әлеге Аллаһ йортындагы очрашулар белән шикләнергә булдык. Ислам дине кануннарын тотып яшәү аларның узак еллардан килгән көндәлек тормыш. Безнең ислам динебез түлке бер-беребезгә яхшылык кирәтә. Яхшы торырга, бер-беребезгә ярдәм итәргә. Бер-беребезне кимрәк кешеләрне җәдләргә куша. Bir-birimizge nişik etirge biyinde yakşı tatlı tırga kuşa. Birlik bulurga kuşa.
Әбердәм халык яши Белозерияда. Олар шиксез җиһанның бер матур утравы кебек. Йортларын гына карагыз. Төзек, бизәлгән, бер генә җимерек каралмаган куралты тапмассың. 2-3 катлы хан сарайлары диярсең. Бер үзенчәлекләре дә бар әле. Монда келәт ишек алдында түгел, урамда, үй каршында салынган. Бу борынгыдан килгән алым, сәүдәгәрлек белән бәйле дип аңлаттылар безгә. Җитү бай яшиләр алар. Барысы да үз көчләре белән табылган. Авылдан яшьләр китми, эш юк дигән мәсьәлә гомумән күтәрелми дә. Бар чөнки җирләре дә, аны кадерләп эшкәртүчеләре дә, шәхси эш урыннары да, барысы да бар. Бүгенге көндә 60% җир безнеке халыкка алдык, районнан пайлар итә. Халык ул җирләрне арендага бирделәр СПКга. Без чәчәбез анда хәзер. Зерно, пшеница дигән нәрсә, яшмин чәчәбез. И шаларны убирать итеп халыкка бирәбез. Дивиденды халыкка бирәбез. Җирләр хәзер бүгенге секендә җирләр буш юк, вообще ятмыйда. Бөтенесе обрабатывается. Весь азимуйларман и язын җәй кенне чәчәбез инде яз башын. Яшмин мен чәчәбез. И хәзер бу ниятебездә инде чәчәргә семечко. Әйе семечка, яки ойбагар дип монда яратып көнбагышка әйтәләр. Белозерия авылы элек-электән көнбагыш үстерү белән шөгыльләнгән. Шуның белән дә дан казанган авыл. Әгәр кайчандыр алар аны үстереп, аннан кулдан кагып, киптереп сата торган булсалар, бүген инде барысы да автоматлаштырылган. Заманча эшкәртеп, тирә-юн шәһәрләргә генә түгел, бөтен Европа илләренә дә саталар. Менә шундый цехларның берсендә булдык без. Бу безнең гаилә бизнесыбыз. Карпайский названиясы инде бу. Безнең прадедушкабыз булган. Анарга Карпаята булганнар. Шуныман без как бы исем алдык, без вообще авылда саналабыз, безнең Карпайскийлар, Карпайныкылар. Шаныман названиябызда Карпайский. Бу бизнеста без бетенебез инде, бер семья инде, Баймашевлар. Бер абазиябыз ничек әттем инде, старший Касим Аминович и 13 брат без. Бүгенге көнгә 70 кешегә якын эшләр без. Без качан 2002 елда әттем тотындык эшләргә, без как бы көнбагыш семечканы инде балай да әлхәмдүлиллах аңгарай дигәндән. И как бы решили үзебезгә дә себя, что эшләр без инде постоянно качество. Хай вот әлхәмдүлиллах, Германияда сатыла, Испания, Португалияда, Кипрда, Англия, Франция, ну практически весь Европада бар безнең семечка магазиннарда. Цехта эшләүче кызларның кулына күз ярмый. Карап торышка бик җиңел сыман эшкә мин тотып карамыйча ышанмадым. Һәм җиң сызганып эшкә керештем. Билгеле көнбагыш бөртекләре әлеге цехка эләккәнче күп тир түгеп үстерелә, җыела, сайлана, киптерелә. Инде киптереп алып килгән менә шундый көнбагышны менә бу машинага шушылай иттереп салалар. Бу бик җиңел түгел. Аннан соң менә шушы машина эшләгән җиргә килеп, һәрберсен Тизә барабыз. Тигезләп тутырга кирәк, күбрәк сыйсын өчен. Бу коробка тулгачтын. Аны яхшылап ябалар. Кызлар миңа өйрәтегез ничек итеп ябырга икәнен. Көнбагышларны менә шулай матур иттереп тартмаларга тутырырга миңа Гүзәл өйрәтте. Инде аннары тулган тартмаларны менә шушылай күтәреп алып, махсус бер бүлмәгә алып чыгып куялар. Нәкъ менә шушы бүлмәдән инде ул төрле илләргә һәм Россиянең бик күп шәһәрләренә тарала. Көнбагыштан кала алар инде җир чикләвекләре белән дә эшитәләр икән. Аларча абдырамыйча, ягъни ашыкмыйча, яратып, җиренә җиткереп эшлиләр. Без Мордовия Республикасы Рамадан районы Белозерия авылында.
мәктәпкә юл алдык. Ишек төбендә үк кышлар өчен эшләнеп, агачларга эленгән җим савытларына күз төште. Кышның салкын көннәрендә нәни кышчыкларны ышыклый алу тагын бер матур тәрбия чарасы ләбаса. Гади тик бик күркәм күренеш. Ә инде мәктәпкә үтүгә без үзебезне бер матур аклыкка чумгандай хис иттек. Балаларның күплеге, аларның сафлыгына исебез китте. Ап-ак яулыклар бәйләгән кыз балалар алдында үзебезнең яланбаш икәнебезгә тарсынып та куйдык хәтта. Билгеле бу һәр кешенең үз эше, тик алдыбызда күңелләргә үтеп керерлек илаһи күренеш иде. Авылның урта мәктәбе 1977 елны салынган. Анда 400-гә якын бала белем ала икән. Без балаларыбызга телибез. Иң беренче белем алып, саулыклы булуларын телибез. Безнең татар халкыбызның культурасын белүләрен телибез һәм татар халкыбызның телен, әдәби телен, аларның писательләрен, язучыларыбызны һәммәсенең тормыш юлын белүләрен телибез. Иң беренче безнең авылыбызны һәм дә республикабызны, татар халкыбызны яхшы яктан кеше булып күрсәтүләрен телибез. Яхшы итеп җиһазландырган бүлмәләрне үтеп, без әдәбият дәресенә кердек. Укучылар белән аралашу һәр вакыт уңай тәэсир калдыра бит. Мин бик яратам татар теле һәм әдәбият дәресен. Без дәресләрдә бик күп эштәлекләр өйрәнәбез, хикәяләр өйрәнәбез һәм ятданнар да өйрәнәбез. Һәм миңа зур эшкә татар теле бик кирәгер. Мин татар теленә укыгым килә һәм аны укытгым килә. Балаларга ана теленә мәхәббәт тәрбияләүче, үз эшен белеп, яратып башкаручы укытучылар белән дә аралаштык. 5-нче сыйныфтан беренче темалар безнең халык аваз жаты. Авыл буендалар, әнкәләреннән, әбиләреннән халык аваз өчен җырлар, мәкаләләр җыеп киләләр, күп материал туплыйлар алар. Инде уку елы киткәч әкренләп кенә безнең язучылар аларның иҗаты белән кызыксыналар, өстәмә материал эзлиләр алар. Безнең читенлекләрдә очраша, качак китап юклыгы, читенлек программалар булмавы. Билгеле китаплар җитми, бәлки игътибар да күп түгелдер. Тик Әдилә ханымның укучылары төрле бәйге олимпиадаларда гел беренчелектә, җанын биреп укыта, тәрбияли шул улаларны. Күп кенә кешеләр яшереп дәресен, сөйлиләр гел, киресен, куркаклар кундыра, тар күңел сыйдыра, булдыксыз булдыра. Ярлылар нигәдер бай булып кылана, байлар дөньясы инде җитмәүдән зарлана. Никадәр тырышмалдарга үзүзең, тормыш бит зур нәрсә, куяр чын билгесен. Менә бу мәгънәдә чын билгесен һәрберебезгә тормыш куячак. Тормыш кырганда безнең әтиәниләребез балаларны изге булуын телибез, иманлы, чын билгесе, дөрес икезле булмау. Нәрсә уйлаганыңны сөйләү, туры әйтү. Күп язучыларыбыз ул теманы идеялар итеп алган. Ул идеяларны без тормышка ашырырга тырышабыз хәзер сакына. Шушы урында авылда никадәр спортка игътибар бирү хакында да әйтергә кирәктер. Укучылар дәресләре беткәч тә мәктәптән кайтып китәргә ашыкмыйлар. Безнең балаларыбыз, безнең әмма будущее безнеки. Чтобы безнең хөкүмәтебезне представляйтсеннәр. Авылыбызны представляйтсеннәр, районыбызны представляйтсеннәр. Балалар авылда Аллага шөкер күп булганнар и яраталар, спортны яраталар. Керәшәләрдә, хоккейманда, гәвитларманда, спортларманда занимательләр. Беренче безнеке целебыз булыр, чтобы балаларыбыз саулыклы булсыннар. Беренче. Конечно, Аллаһ Тәгалә бирсә результат, яхшы результатлар, конечно. Бу Аллаһ Тәгаләдән, ибарасы Аллаһ Тәгаләдән. Иншалла Аллаһ Тәгалә теләсә, булыр иншалла. Тырышырбыз, сәбәп куярбыз, иншалла булса.
чемпион, Россия чемпион мира, алхамдулилля. Мәктәптән чыкканда көн инде кичкә авышкан иде. Әкрен генә кичке авылдан бер-бер артлы тизелгән кибетләрне узып барабыз. Белозерьеда дистәләгән шәхси кибетләр бар. Аларда фәкать хәләл ризыклар гына сатыла. Киштәләрендә авылда җитештерелгән әйберләр дә күп. Без дә тырышчан халык. Эшне яраталар. Бигез магазинда әммә нәрсә хәлал. Мәсәлән, тутырмалар. Аларны җитештерүче гаиләдә кунакта булдык. Гомумән авылда мондый казылык ясаучы гаиләләр күп. Бездә авылда барча күбесе инде 99% намаз укый халык. И башка җирләргә дә шулай теләк телибез. Халал ашашасыннар, халал ризыклар ашасыннар. Кышның иң карлы саф кырыс һавалы вакыты. Салкын көннең кояшы белән күз кысышып, нурлары төсләренә үз матурлыкларында бүләк итеп, масаеп, кар бөртекләре оча. Нәкъ шушы фасылда гына алар үзләрен иркен хис итә, яратып бетереләдер кебек. Моңа сокланмыйча мөмкин түгел. Аларны кычып уйнарга урамга чыккан балалар уйларыбызны кабат җиргә төшерде. Без Мордовия Республикасында урнашкан Россиядә иң зур татар авылларының берсе Белозерьеда. Аның килеп чыгышы, бүгенге яшәеше белән безне авыл башлыгы Гафур Галәф улы Абдрашитов таныштырды. Авылыбыз турында сөйләсәк, Белозерье дип безне кәтелә, урысча әйткәндә Белое озеро. В свое время монда бер данныйларман 1551 елны килгән монда әтәбез воевода, анда Баймашев фамилиялары булган, и Абдулловлар, и основали бездә булган монда бик чиста Аккүл дип әтелгән, Белое озеро урысча әйткәндә без Аккүл дип әтәбез инде. И вот основали әтәбез безнең авылыбызны. Поймем данные. Үзгә данныйларман килә каяндыр вроде Темниковтан килгәннәр тоже татарлар обосновались монда, әтәләр Темниковский татарлар. Бүгенгесе көндә безнең авыл халкыбыз Аллага шөкер яши күбесе теге үзенең эше белән, үзенең хезмәте белән. Ну, әткем кери вот юллар неләр теге мәгълүм һәммәсе безгә республикадан бик туры кирәккән вакытта помощь бирәләр Аллага шөкер. И вот безнеке бар авылдашыбыз Рафик Аминович Салихов Мордов автодорда директоры эше бик күп ярдәм безгә бирде ул. Авыл халкы батыр, динле, иманлы. Бар нәрсәне бергә кара-каршы утырып сөйләшеп эш итәләр. Авылда 40-ка якын предприятие исәпләнә. Автосервислары, машина юдыргыч салоннары, ягулык салу станциялары, янгын сүндерү машиналары, 170 фермер хуҗалыклары бар. Бу күп нәрсә турында сөйли. На самом деле безнең халык тырышчан татар халкы үз хезмәте белән бик күп эшләр мөгөт эшләргә и файдалар китерергә безнең үзебезгә, авылларыбызга, хөкүмәтебезгә и үзгә эшләреннән дә үзләренең яхшылыгын күргәзергә мөгөт. Әгәр бу авылда берәр гаиләгә кирип, аларның көндәлек тормышларын күзәтмәсәк дөрес булмас иде. Без ерак китмичә нәкъ менә Гафур Галәф улының йортына юл алдык. Абдрашитовлар эш буын матур гына гомер итәләр. Гафур төпчек бала, төп нигездә калган. Әти-әнисе аның карамагында. Үзенең 4 баласы бар. Белозерье авылында балалар әби-бабай тәрбиясендә. Татар халкында гомергә шулай булган. Билгеле күп кенә хуҗабикәләр дә эшкә йөрми, ә өйдә балалар тәрбияли. Тәмле ризыклар әзерли. Сүз хуҗабикәгә. Безнең авылда карга теле дигән азык пешерәләр. Ул азыкны безгә пешерергә кирәк йомырка, он, шәкәр пудрасы. Иң беренче йомырка сытабыз. Аннан соң он салабыз. Аннан пудра истибез. Шәкәр пудрасы, бер кашык. Бу ризыкны пешерергә миңа әни эмрәткән иде. И вот тихо гына пешерә торабыз. Балаларым да ярата, үзебез дә яратабыз чәй янында, бик әйбәт. Аның фасуннары шалай кисәсендә карга теле кебек озайып торалар. Шунарга күрә, наверное, анарга әткәннәр дә карга теле дип. Хәзер камырым анык, әле хәзер басабыз камырымны. Катырак кына басырга кирәк, үзләтә тешеп басасың да, аннан
кутлау белән җәябез. Әни камераңны багар идең. Allah'ını tıkımda min kavarım tuğrımda. Hece karayım eli. Әчей камераңны бак. Kavarım tuğgan. Hazretlerine pişirebiz Allah. Kavarım tuğgan. Senin işin kimle biter? Минем камерам әзер. Хәзер әле кисәбез камерны. Шулай кисәбез озынчык формаларга. Уртасына сызабыз шалай. Аннан соң әләндерәбез уларны шулай. Алар вот карга теле кебек чыгалар. Шандый формаларда булалар. Менә хәзер шул карга телләребезне кайнаган майга салабыз. Ул кызара башлый, и шуннан беләбез ул пешкән диеп. Сахарный пудрасы сөртәбез, шәкәр пудрасы. Бу мине иремнең сеңеле, ул миңа булыша биранча. Син давай кисәтер, мин пешерәм. Без эшкә йөрмибез, шалай үдә ашарга пешерәбез. Балаларыбызны карыйбыз, ирләребезне көтәбез эштән килгәнен. Карга телләребез аныклар, пешереп бетте. Раббым куштан сау-исән ашарга, шалай яхшы гына яшәргә. Тигез тату матур гаилә бер өстәл тирәсендә. Алар өчен бу табигый хәл. Ә безгә чын мәгънәсендә күңелне юата торган күренеш. Карап торырга рәхәт. Бик бәхетле мизгелләр күзәттек без. Сез дә шулайдыр, хөрмәтле тамашачым. Инде сүзне шушы бәхетне тудыручыларга, өлкән буынга бирик. Эш бала үстердек, Аллага шөкер. Тәртиплеләрне, укытты үзләрен ичисендә. Бездә калган баланы әби мен бабайны калдыралар бергә яшәргә. Ник аларның өмерләре җиңел булсын өчен. Her birisi bala tuğa, bəxti bilən tuğa. Bəxti bilən tuğa, anın tuğanına biz bir katı riza bulabız. Zorluyuz anı. Biz anı kişiler uzdurabız, kunak uzdurabız. İsim kuşkanda da kunaklar şulay yaşabız. Вот musim bizniki tudu. İki kırban çaldı etisi. Da. Elikte ul haller pirutinde yok idelde. Endi hazır bala tuğa eteler kız bala tuğa bir kırban. İr bala tuğa iki kırban. Bizim musimimiz tuldu etisi iki kırban çaldı. Allah Teala kabullukka eriştirsin, kabul kılsın yarım. Rahmet etisine de barça balalarıma da. Bik eybet itip yaşayız. Allah'a şükür namazını okuyuz. Barça simiyabız bilen balalarım da üzümüzde namazını okuyuz. Bir vakitini Kur'an'ı sakkını anıda mağabız okuyuz Allah'a şükür. Rabbime bik katı rıza bulup durabız. Ayetler bula, hikayet bula, anı bik matur itip karşılabız. Kurban ayetinde kurbanlar çalar her bir kişi, her birisi. Ruzanı tutabız, kaldırmayız. Allah-u Teala kabullukka eriştirsin. Siz bik bәхетле. Bik Allah-u Teala'ya bik katı rıza. Rabbime bik katı rıza. Biz üzerimizni bәхетлeyip sağlıyoruz. Biz бәхетле күз яшьләрен күрергә күнекмәгән. Күбрәк авыр вакытта елыйбыз. Ә менә бүген сөенештән елаган анага карап сокландык. Алар ихлас иделәр. Безне уйландырырга мәҗбүр иттеләр. Бу гаилә бәхетле, иң мөһиме үзләре генә түгел, безгә дә бәхетле мизгелләр бүләк итүләре белән бәхетле алар. Рәхмәт сезгә. Dünya halkına tınışlık, bәхет. Tınışlık. İslam dini şulay arttı, şulay kartayık, şulay tırıyık İslam dinimen Rabbim. Әби бабай улыман барма. Салкын буранлы кышта да җаныбызга җылылык таптык без Белозерия авылында. Бөтен дөньяга матур гамәлләре, дөрестлеге, тәртибе белән танылып яшәүче авыл ул. Гади генә үзебезчә күз тимәсен дип без юлга кузгалдык. Яшермибез. Күңелдә горурлык хисе белән бергә әз генә үзебез өчен үкенү дә бар иде. Һәркем булдыра алмый шул моны. Тик бар әле безнең ныклы авылларыбыз. Алар яши һәм таза татар балаларын үстерә. Рәхмәт сиңа, халкым.